Ходай сиңа һәр вакыт үзенең фәрештәләрен төшереп, саклап, яклап торсын, юлларыңны ак итеп торсын, җәймәләр җәеп торсын, юлыңа ак җәймәләр җәйсен һәм син шул юллардан атлап бир. Ул янәшәдә сиңа булган уклары да төшеп калсын юлда. Гел сине кадерләрдәй, иңдәш, аркадаш булырдай кешеләр булсын. Мин инде чыккан, синең белән безнең кисешкән образларыбыз да бар кай вакытта, чөнки җаннар сөйләшәдер. Без бит бер кавемнән, бер әбиләрнең җыруларыннан үскән балалар, һәм шуңа күрә бабам, үземнең туфрагым, тиягем, мишәл буйлары белән бәйле, бабам белән бәйле бер шигырьне укып үтәм. Ул безнең ничек иттереп умыртка тотуыбыз турындадыр. Мин бәхетне ялан аяк күрәм. Мин бәхетне күрәм үтәли. Бала чагым болынында бабам әле һаман пешән күбәли. Әле һаман чыжылый чалгылары, әле һаман шул ук иманы. Мин ызаннар кичәм, икәү, өчәү, тик аңламыйм һаман дөньяны. Кануннарын аның, алымнарын, юк, аңламыйм, кем соң аңлатыр? Бары киткәч ди ул, кемдер безне бүгенгедән күбрәк яратыр. Җирдә чакта аңлау бирелмәгән никтер адәмгә. И сихәтле бәхет, хәләл дә син, кем өчендер үтә хәрәм дә, бәхет өчен туганмы соң без дип, ялан аяк киртләш үрләргә. Кирәк безгә бәлки тик яшәргә, кирәк вакыт килгәч үләргә. Һәм монда бигрәк моңсу тамамлана бу шигырь дип уйлама, синең шигырең белән дә аваздаш иде беренче укыган бу юллар. Леночка, яшә әле, һәм бала чагыңнан килгән иманың, гомерлек иманыңны яңа буыннарга да тапшыр.